Казанның мәдәниет һәм тарих үзәгендә. Карл Федорович Фукс, табиб, ботаника белгече, этнограф, археолог, нумизмат, натуралист, Казан император университетының ректоры, Казанда татарларның көнкүрешен һәм мәдәниятен өйрәнгән беренче галим. Әлеге бакчаны 1896 елда төзелде. Ә инде 1996 елда Карл Фукска нәкъ 220 ел тугачтан аны төзекләндерелде. Биредә сирәк очрый торган зәңгәр наратлар, куаклар һәм Ливаннан китерелгән кедрлар тотылды. Әлеге һәйкәл турында кызыклы факт. Карл Федорович Фукс таяк тотып тора, ә таякның очында кеше башы ясалган. Беренче версия буенча әлеге һәйкәлнең авторларының берсенә эшләнгән эше өчен акча түләмәгәннәр һәм ул үч алып үз йөзен ясады. Ә инде икенче версия буенча монда Казанның беренче мэры Камил Исхаков сурәтләнгән. Менә шундый кызыклы һәм үзенчәлекле урыннар белән киләсе тапшыруларда да кадерле дуслар, без сезне таныштырырбыз. Урамга чыгыгыз, кояш нурларында коеныгыз, бәхетле булыгыз. Сезнең белән мин, Венера апа идем. Киләсе очрашуларга кадәр